Аларның җырлары шишмә шелтәвенә тиң, моңнары һәр кемнең күңелен били. Әмма күпчелек тамашачы аларны белми. Нурлат телевидениесендә яңа проект. Һәр җомгада яңа исемнәр, яңа талантлар. Халык күңелен яулаган җирле үзешчәннәр турында таныш булыгыз проектында. Карамыйча калмагыз. Тыманлы кен сыман күз карашың, үткәләвен юкка түдерме, ейылмайшы бәгрем язгы. Хәерле кичләр белән сезне хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, исәнмесез? Эфирда таныш булыгыз тапшыруы. Бүйек Тукайыбыз сүзләре белән әйткәндә, халык бүйек ул, дәртле ул, моңлы ул. Инде менә бүгенге безнең тапшыруыбызның максаты да әнә шул халкыбызның никадәр талантларга бай булуын күрсәтү. Инде бүген тапшыруыбызның чираттагы кунагы Югары Нурлат микрорайонында яшәүче Гөлсинә Усман кызы Фәтхетдинова. Biz инде аның турында шактый таныш Гөлсинә ханым белән аның җырларына гашыйк, бүгенге көндә идегез әле аның белән якынрак танышыйк. Хәерле кичләр белән сезне Гөлсинә ханым, исәнмесез? Гөлсинә ханым, менә тамашачы әлбәттә сезне белә, сезнең җырларыгыз белән таныш. Шулай да бүгенге тапшыруыбызның максаты да бит үзешчән сәнгатьтә катнашучы артистларыбыз белән якынрак таныштыру. Әйдәгез әле яраткан тамашачыларыгызны үзегез белән якынрак таныштырыгыз. Мен өзім тумышым белән Яңа Иглай авылының Некрасов бистәсендә туып үсеп, хәзерге вакытта Югары Нурлат авылында яшим. Инде гаиләмә килгәндә иптәшем Фәтхетдинов Айрат Минабетдин улы белән 2 бала тәрбияләп үстердек, бер ул, бер кыз. Улым инде Иншалла физкультура академиясын тәмамлап, хәзерге вакытта спорт мәктәбендә тренер булып эшли. Кызым инде Иншалла педагогия институтында 5нче курс студенты, информатик, математика белгече буенча. Менә беренче кайчан җырлый башладыгыз? Беренче җырлавым минем 6 яшемдә булгандыр дип уйлыйм. Менә бит ул вакытта ничектер сабан туйларына безнең әтиләр, әниләр, атлар белән җиреләре бит инде без Иглайдан хәтле шушы нигә сабан туйга бара идек. Безгә инде үзе бер бәхет иде, әгәр дә мен шушы сабан туйга алып барсалар, бездән дә бәхетле кеше юк иде. Хәзер бит инде менә машиналар белән алып барып та булмыйдыр дип уйлыйм балаларны. Без атка барып утырып барырга да риза идек. Баруымның сәбәбе Зөлфия нәрсә дип әйтим, анда баргач минем шушы сәхнәгә чыгып җырлыйсым килә иде. Җырлый идегезме? Менә шушы 6 яшемне хәтерлим. Әни белән әти алып бардылар бит инде минемдә. Мин инде барганда ук әни мине җырлатырсың әле дип бардым инде мин үзем. Хәзер карыйбыз, халык таралган. Ул вакытта бит инде сәхнәдә безнең шулай теге куаклар белән бизәлгән иде. Ул бит әле менә хәзер сабан туйлар була, анда зур артистлар килә. Һәм монда үзешчән сәнгатьтә катнашучыларны күбрәк бит инде. Мин инде хәзер әни анда башланган концерт бит инде башланган, битә бит инде хәзер илгерәлмибез бит инде дип әнине алып барып бастырдым. Ул инде мискинкәй мине алып барды. Ну кызганычка каршы концерт тәмам биткән, уже алып баручылар чыгып бара. Хәзер әни инде шушы алып баручы белән сөйләште дә, кызым, анарга кеше кирәкми бит, шушы сәхнәгә басып булса да җырласын әле ди. Мин шушында басып инде бер куплет булса да җырладым. Миңа шул да җитә иде. Менә шунардан дәрт алдым мин. Тамашачыны җыя алдыгызмы соң? Җыелдылар, кичкенә генә булма карамастан, халык җыелып минем җырлаганымны тыңладылар. Миңа бер нинди бүләк тә кирәкми иде ул вакытта, менә шушы сәхнәгә басып җырлау ул минем өчен бер шатлык иде. Димәк, менә хәзер сәхнәдә сез ничә ел инде? Сәхнәдә инде мин хәзер күптәннән дияр идем инде, минем хәзер Югары Нурлат авылына килгәннән бирле мин анда менә шушы авылда 27 яшим. Шушының 8 елын инде мин мәдәният йорты директоры булып эшлим. Менә шушы 30 елдан артык сәхнәдә дияр идем инде. Нинди җырларны үз итәсез? Җырларны, халык җырларын бик яратып җырлыйм. Халык җырларын яратам. Менә гаиләгездә тагын җырлаучылар бармы сезнең? Ул инде мин шушы җырга
мәхәббәт минем шушы әтиәнемнән, гаиләмнән килгәндер дип уйлыйм. Чөнки минем әтиәнем икесе дә матур итеп Талиянда уйныйлар иде. Әтием әле билгесе көннәдә 83 яшендә булуына карамастан, ул хәзердә Талиянны уйный. Без инде менә кызлары 4 кыз аның шушы Талиян гармунына нәйтеп кушылып җырлыйбыз. Шушы гаиләдән килгәндер дип уйлыйм. Җыр сезнең өчен нәрсә ул? Сәхнәгә чыгып басу белән сезнең күз алдыгызга ниләр килә? Җыр инде ул Зөлфия ничек дип әйтим, ул инде яшәүче гынагыдыр дип уйлыйм. Чөнки нинди генә төрле халәттә була бит инде адәм баласы, нинди генә төрле менә шушы стресстан да диярем, төрле авыр вакытларың була, менә җырлап җибәрсәң үзе бер дәва. Аны бит инде менә врачлар да әйтәләр, җырларга кирәк дип. Җыр инде ул һәрбер кешегә дә бирелми, ул Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Анда инде зур сәхнәләргә чыгып без җырладык дип әйтәлмим, но менә авыл сәхнәсендә инде бездән башка концертлар узмады. Бит чынлап та сез бүгенге көндә дә һаман мәдәният учагында рәхәтләнеп, мәдәният учагын дөрләтеп ятасыз шулай бит? Әйе. Мин инде шушы мәдәният учагы дөрләгәннән үземнең шушы форсаттан файдаланып, бик зур рәхмәтемне әйтер идем менә Югары Нурлат халкына. Чөнки нинди генә кичәләр үткәрсәк тә, алар безгә менә шушы тулы заллар белән килеп утырулары үзе бер шатлык. Алар тулы заллар белән килеп утырып, аларның алкышлары да булгач, без инде менә шатланып иҗат итәбез аларга, шатланып, төрледән-төрле кичәләрне шулай яңадан-яңа кичәләр үткәреп торабыз. Сәхнәдәге кеше өчен иң мөһиме бит ул тамашачының кабул итүе шулай Гөлсинә ханым. Әйе, менә шунысы кирәк. Иң беренче тамашачы сине кабул итсә, ул шунардан да зур шатлык юк, илһам аласың, кичә аласың, бу концертны куясың да ничектер менә бер җиңгеллек. Мин бит авыл халкына хезмәт итәм, мин ниндидер менә эш күрсәтәм бит дип шатланып иҗат итеп яшисең. Мин бик рәхмәтле авыл халкына. Профессионал юлны сайламагансыз шулай җырчы булырга. Менә ниндидер бер этәргеч булмадымы? Я булмаса үзегез теләмәдегезме? Ничә профессиональ сәхнәгә килмәдегез? Җырны бит инде аны любой вакытта да җырларга була. Ул әйтеп торам бит әле менә Ходай Тәгаләнең биргән бүләге ул. Нинди генә эштә булуына карамастан да, син кибетче булдыңмы, син китапханәчеме, син клубта эшлисеңме, һәрбер нидә дә җырларга була. Җырны аталап торып, мин артист булам димәсәң дә. Гөлсинә ханым, үзегезнең матур җырларыгыз белән халкыбызны яңадан-яңа сөендереп торыгыз. Яңа җырларыгызны бүләк итеп, менә шушылай матур җырларыгыз белән һәр вакытта да рухландырып яшәгез. Әнә шундый матур нотада без сезгә иҗат уңышлары теләп саубулашабыз. Рәхмәт сезгә бүгенге тапшыруыгызга килгәнегез өчен. Рәхмәт үзегезгә дә чакыруыгыз өчен. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге таныш булыгыз проектының чираттагы кунагы Югары Нурлат микрорайонында мәдәният директоры булып эшләүче Гөлсинә Усман кызы Фәтхетдинова иде. Гөлсинә ханымның матур итеп җырлавы тамашачыга һәр даим таныш. Бүгенге тапшыруыбызның ахырында халкыбызга таныш гармунчы, баянчы Минсәли Галәүддинов белән үзенең иң матур җырларын сезгә бүләк итә. Рәхим итеп тыңлагыз. Мин сезнең белән саубулашам һәм әлбәттә инде барлык тамашачыларыбызны да сиңа дигән җыр музыкаль тапшыруын карарга чакырамын. Тыманлы көн сыман күз карашың, үпкәләвен юкка түгелме, ейылмайшы бәгрем язгы basıp günelmen, yayılmayışı bəğrim yazgıdır, ərünlərin basıp günelmen. Бар күгәршін кебек гермәшкәндә, мәхәббәт кәнигә күләгә, керсез сөюемә yazgıdır, süzler bilen gülemem.
yazığa gelin ağır sözler bilen gülemem İltifatsız bulsam payşaklarda kişirmine yok var uylama kaldır mehabetim yazığa gelin yeşilerinden altın tuygada kaldır mehabetim yazığa gelin yeşilerinden altın tuygada yeşilerinden altın tuygada